Космонавт, летчик яки диңгезче булу хыялы күбесенчә иң кыю һәм иң батыр малайларга гына хас. Без дә башкалабыз Казан егетләренең иң-иңнәре белән әлеге һөнәрләрнең берсен якыннанрак белер өчен Елга техникумына сәяхәт кылдык. Алда әйтеп узылганнар арасында диңгезче һөнәре иң борынгылардан санала. Шуңа да танышуны тарихтан башларга булдык. Елга техникумы музееның һәрбер экспонаты егетләребездә зур кызыксыну уятты. Әлбәттә, сәяхәтебез моның белән генә тәмамланмады. Диңгезче һөнәренең үзенчәлекләрен тагын да яхшырак аңлар өчен малайларыбызга карап капитаны булып карау насыйп булды. Караплары виртуаль булуына карамастан, егетләребез әлеге эшкә зур җаваплылык белән алынды. Әмма беренче тапкыр штурвал артына басулары идеме, бәлки каушаудандыр, карапны кымга утыртучылар да булды. Елга техникумында безнең уңган малайларыбызны да сынап карарга булганнар. Башта егетләребез төрле физик күнекмәләргә бай булган ярышларда үзләрен күрсәтсәләр, соңрак инде кул эшләрендә дә югалып калганнардан түгелекләрен исбат иттеләр. Алар техникумда укучы булачак диңгезче абыйлары белән бергәләп караплар төзеделәр.